Без әле мәгариф темасын дәвам итәбез. Ризык суынмаячак, ашхана зурайып, урыннар артачак. Яңа уку елына башкаланың 38 мәктәп ашханасы яңарырга тиеш. Бу турыда бүген Казан мэриясендәге киңәшмәдә билгеле булды. Әти-әниләрнең мөрәҗәгатьләрен истә тотып, шәһәр хакимияте туклану системасына үзгәреш кертергә җыена. Моңа кадәр балалар ризык суык, тәмсез, утырга урын җитми дип зарланган иде. Меню ничек яңарачак? Белем йортларында яңа туклану залларының өстенлеге турында Фәрүзә Мәҗитова. Казанның 75-нче мәктәп ашханасында ремонт бара. Аны балалар да, әти-әниләр дә күптән көткән. Салкын столовый иде, урыннар балаларга бик әз иде. Балалар өлгермиләр иде кайнар ашларга. Бик салкын ашлары иде. Күпчелек әти-әниләр Казан мәктәпләрендәге салкын ризыктан зарлана. Чиратлар аркасында тәнәфестә балаларның ашарга вакыты калмый диләр. Укучылар тизрәк ашый алсыннар өчен дип инде алдан өстәлләргә ризыкны әзерләп куялар һәм тәнәфес вакытында укучылар никадәр тизрәк ашханәгә төшеп җитүләре белән күпмедер вакыт үтеп, шушы ризыклар салкын килеш инде балаларны көтеп торалар. Салкын ризыкка карата гозур хатларын мәгариф идарәсе, мэрияга, туклану департаментына юллаганнар. Моңа җавап итеп, Казан мэриясе ашханәләрдә үзгәртеп кору эшен башлый. 1 сентябрьгә башкаланың 38 мәктәп ашханасы ресторанга әйләнергә тиеш. Уңайлы да, урыннары да күбрәк булачак. Нам нужно здоровое поколение. Безгә сәламәт буын кирәк. Шуңа күрә без бу системаны камилләштереп торырга тиеш. Әти-әниләргә вакытында хәбәр итүләре өчен рәхмәт. 10 ел элек без илдә беренче булып кайнар аш системасын башлап җибәрдек. Бүген аны тагын бер кат яңартабыз. Быелгы уку елыннан ашханәләрдә 1544 урын арта. Киләсе еллардан тагын да күбәер дип көтелә. 12 мәктәпкә ян корма салыначак. Урын җитмәгән һәр мәктәп ашханасын зурайту планы бар. Моңарчы әлеге ашханәдә 80 бала утырып ашый алса, ремонттан соң аларның саны 2 тапкыр артачак. Моңа менә шушында урнашкан азык-төлек ярмалар саклау бүлмәләрен сүтеп, юыну зоналарын икенче җиргә күчереп ирешкәннәр. Хәзер менә шушында да өстәлләр куярга җыеналар. Менюга да үзгәреш керә. Балалар яратмаган балык котлетларын бүтән ризыкка алыштыралар. Бәяләр артмаячак дип ышандыралар. Вводится дополнительный вид горячего питания. Кайнар ашның яңа төре кертелә. Ул 45 сум булачак. Аңа я кайнар аш, я икенчегә бирелә торган ризыкны сайлап алырга мөмкин булачак. Укучылар санына карап кайбер мәктәпләрдә ашап өлгерә алсыннар өчен тәнәфесләр дә озынаячак. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр.